Hürmetli konaklar, әйдәгез көсле алкышлар менән кияүләрнең кияүе, гаилә карабына үзенең ныклы, төпле ышанычлы адымдары менән аяк басусы Азатты каршы алайык. İktidar yamagat, iktidar, mühim haber, mühim yanılı. İşitmeye kalmadı, belip kalıdı. Belipkine kalmadı, hatta kulüp kalıdı. Kılgan diye gibi, güzel başkostanımızın Türkmenler yerinde uğurlaşkan, halkımızda milli batarımız Salavat Yulayev'se bulan gitken, yıllarga dalagan yürüdenli, ilk gitkez davalao sözlerine iyi bulgan yangan tavlı, Burgadaklı ulu Salavat yeri, бұл yerде туып өткен егіттер сая бүркіттей қиыл, тәрен башқұрт рухлы, Çünkü олардың йөрәгендә Салават тибеше, күзләрендә Салават усқыны, күңелләрендә Салават рухы, Салават саусында дәвам итүче, Салават тукымының сая, қиыл, уңган, батыр егетләрнең бере Азат Азамат улы, алкышлар. Академиядә тугандар бергәләшеп табын түренә үзенең матурлыгы, сибәрлеге, гүзәллеге менән бар галәмдә нурга коендырган гаилә карабының иң якты йондызы Эльзаны, оның атаһы Фердинанд Имамрази улы менән бергәләшеп аларды сахрая. Рәхим итегез, алкышлар тугандар. Гүзәл, сибәр, талдай нескә билле, кояштай нурлы йөзле, ай нурында якты күңелле Өфе улы Эльза Фердинанд кызы. Тугандар, алкыштарга да берегез яшьләргә. Гаилә кору карарыгыз ирекле булуын рафайгызмы? Рафайгызмы? Алкыштар тугандар. Азат, гаилә карабының капитаны буларак һиңән дәшәбез. Һин һөйгән ярың Эльзаң өчен ышанычлы терәк, ныклы, таянычлы ир, бәхет шатлыкларны арттырырга әзер булган якын кеше, дуст, кәңәшче, киләчәктә балаларыгыз өчен өлгеле атай булырга ризаһыңмы? Алкышлар тугандар. Эльза, киләчәктә Азатты әленнән-әле якты үрзәргә әйдәүче, батырлыкларга рухландыручы, гаилә карабын бары тик нурга күмүче хатын-кыз, бәхетле мәлләрдә арттыручы, киләчәктә балаларыгыз өчен өлгеле әсәй булырга ризаһыңмы? Алкыштар тугандар. Шулай итеп безнең тамашаның төп хуҗалары Азат менән Эльза, ата-әсәләре, тугандары, дуслары, якыннары алдында гаилә дип исемләгән олы юлга аяк басырга әзер булуларын белдерделәр. Законлы никахты теркәү вакытында имзаларыгызны куеп, әйткән һүзләрегезне дәлилләүегезне сорайбыз. Килегез якынрак. Тугандар, тагы бер алкыштар бер яшьтәгенә каушап торалар. Ана шулай. Әйтәләр бит тугандар, гаилә кору ул юлдың башы. Юлдарыгыз һәр сак ак булһын, тормышыгыз гөрләп сәскә атсын, сәскәләре мәңге саф булһын диләр. Хөрмәтле яшьләр, мәңгелек мөхәббәт, тугрылык символы булган алтын балдактарны бер-берегезгә кидерүгез сорала. Her kişinin en ulu bәхете гаилә бөтенлегендә, ысым бәхете оның именлегендә. Гаилә күңелне бер касанда кара хөрем капламаһын.
Хәзер башкорт халкының атылы, рухи дөньяһын буаттар буе тупланган тәҗрибәһен калдырылсы, сагалдырылсы, милли исемлек кымызлы авыз итегез әле. Alkışlar яшьләргә. Hörmәтле дуслар, хәзер тамашаның иң яваплы, иң толкындыргыч мәле итә. Башкортстан Республикасының Конституциясына таянып, безнең курдың иң хөрмәтле яшьләре Азат белән Эльзаның беренчеһе ир, икенчеһен хатын дип игълан итәбез. Көчле алкышлар дуслар. Hörmәтле тугандар, дуслар, закон никах аныклыгы белән гаилә башлыгы Азатка тапшырырга рөхсәт итегез. Хәзерге тугандар, яшьләрне котларга һәм алар белән фото төшерергә рәхим итегез. Ата-әсәләр, беренче һүз сезгә бирелә. Әйдәгез, якынрак килегез. Балаларыгызны, көпестәрегезне котлап йөртегез.